Кыш җиткәндә шәхси һәм фермер хуҗалыкларында гадәттә малларны, кыш кортларны күпләп шала башлыйлар. Төрле авырулар таралмасын өчен гигиена таләпләрен, чисталыкны саклау аеруча мөһим. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә шуларга, шулай кышлар, хайваннар инфекцион авыруларына каршы көрәш чаралары, хайваннарга вакцина ясау, массакүләм идентификацияләү мәсьәләләренә тукталырбыз. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринарий идарәсе җитәкчесе орынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирә. Габделхак Усманович, хайваннарга прививка ясау мөмкинлекләре нинди? Вакцина җитәме? Соңгы елларда безнең вакцина тулысы белән җитә. Күп җирләргә каршы вакциналар, ул федераль вакциналар бушлый бирелә безнең республикага. Ул безнең әйтеп китәм инде, менә 5 дигән авырту бар бит инде. Ул 5 каршы гына да республикада миллионнан артык мал һәр елны малга вакцинация эшләнә. Ул шунсыз вакцинациясыз булмый. Менә нодулярный дерматит дигән чир бар бит инде эремәгезле терлекләрдә. Ул башка регионнардан бу чирдән бик каты азапланалар. Безнең республикада бу чир юк. Без бу чиргә каршы тулысы белән республикада вакцинация эшлибез. Ул шуңа күрә генә безнең республикада юк. Вакцинасыз булмый. Бу 5 каршы да, башка чирләргә каршы да безнең бит инде менә сибирский язва дигән авыртуны ишетеп беләсез. Бик заманнарда ул чир республикада бик күп булган. 808 бүгенге көндә шундый күмелгән сибирский язвадан авыртып үлгән, ул вакытта күмелгән шундый урыннар бар. Ул безнең теге почвенная инфекция дип әйтәбез инде, ул туфрак аша иярә. Ул сибирский язва күп еллар буе йөзләгән ел ул үз көчен саклый. Шуңа күрә сибирский язва безнең малларда булмасын өчен безгә менә бу һәр елны вакцинация эшләргә туры килә. Республикада малларны шалуның махсус урыннары җитәрлекме? Әгәр итне сатыр өчен суела торган маллар, шул убойный пункт дип атыйбыз бит инде. Шул убойный пунктларда суеларга тиешләр. Ул безнең һәрбер районнарда да бар, айбер районнарда ул, мәсәлән, Кукмара районында 8 шундый убойный пункт бар. Маллар шул убойный пунктларда гына суеларга тиеш. Әгәр кеше үзе өчен итен ашар өчен суя икән, убойный пунктта суярга кирәкми, и йортта да суярга мөмкин. Сатуга булса, шул убойный пунктларда сую кирәк. Хайваннарны бердәм идентификацияләү нәрсә ул? Нинди чаралар күздә тотыла? Безнең бу идентификация дип атала торган әйбер киләсе елның башында аның федераль законы булачак. Ишетеп беләсез инде, бу ветеринария белешмәләре буенча безнең Меркурий системасы, мин аны шуның белән чагыштырам. Меркурий бит инде гамәлгә керде. Без аны республикада, бездә животноводческий республика дип әйтәбез бит инде. Сөт нигене алсак та без Россия буенча сөт җитештерү буенча беренче урында. Бездә сөттә, малда, башка төрле продукциядә республикада күп. Шуңа күрә без аны теге пилотный районнарны, шәһәрләрне алып, шулай алдан эшли башлап, теге срыфлар булмасын өчен Меркурийны шулай эшләтеп җибәрдек. Бу идентификациядә да шулай ук идентификация эше республикада башланды. Безнең кабинет министрлыкның постановлениесе бар. Анда теге дорожный карта шул постановление белән шул постановление дорожный картаны эшләтеп җибәрде. Анда октябрь айыннан идентификация эшләүне башларга дип язган. Безнең пилотный районнар алынды, Арча белән Балтач районы, анда баштан идентификация эшләделәр. Хәзер шул ук идентификацияны башка районнарга да кертәбез, таратабыз. Бу идентификация нәрсә ул? Мәсәлән, сыерның колагына
bir құлағына тағылып қойыла бирка, икенче құлағында була электронный тоже бирка мечение деп аталайын ол номер берілі, аны Россельхознадзор бере, аның базасы бар, ол қабатланмай, ветеринарияға бұл идентификацияның тағын файдасы болачак. Міне сөйлешіп кеттік бетінде, бұл егішлі аурулар республика кірмесін үшін біздің бетәліғаның ветеринар білішмәсі бар, шул вақытта малларны алыштырға мүмкін, әрәмінде малларны алыштырып документта язған bir mal, әкерде икенче мал, мындай әйберләр булмаячак. Безнең республиканы егышлы авырулардан саклап калырга да идентификацияның файдасы зур булачак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирде.